Кахва фестивале ничек була ул дисәгез, күптән түгел мин дә җавап бирә алмас идем. Ләкин менә үзем барып кайттым һәм сезгә дә сөйләргә әзермен. Бу фестиваль Анталиядә берничә көн дәвам итте һәм ул төрле шәһәрләр буйлап күчеп йөри. Керү түләүле, лекциялар, концерт номерлары карарга, тыңларга мөмкин. Ә иң мөһиме төрле брендлар, кахва машиналары, кахва сатучылар һәм төрле компаниялар белән танышу, алар җитештерә торган әйберләрне татып карау. Биредә лотереяда катнашырга, кайбер оешмаларның бүләкләрен алырга мөмкин иде. Билгеле инде кайсына җитешәсең шуңа карап. Бу чара бигрәк тә кахва сөючеләр, үзенең кофейнясы, кафесы булган кешеләр өчен файдалы дип уйлыйм. Ләкин гади кешеләргә дә кахва машинасы яки кахва сорты, бренды сайлау мөмкинлеге зур иде. Әлбәттә, тулы порцияда эчемлекләр һәм ризыкларны сатып алырга да мөмкин иде. Мин үзебезгә һәм бүләккә кахва сатып алып кайттым. Иң мөһиме безгә бу чара белән танышу, аның оештырылуы, ниләр булуын күреп кайту иде. Әлбәттә, инде төрле бүләкләр һәм тәм-том белән сыйлану балаларның күңеленә дә хуш килде. Тагын уздырсалар, кахва фестиваленә һичшиксез барачакбыз. Әгәр сезнең шәһәрегезгә дә киләләр икән, катнашырга киңәш итәм. Төркия Анталия тормышы белән үземнең социаль шелтәләремдә таныштырам. Язылып куегыз, югалтмагыз.